Исәннәрмесез, хөрмәтле тугры моң сандыгы сәхифәсе тамашачыларыбыз. Моң сандыгы сәхифәсендә без бүген кубыз турында сөйләшербез. Кубыз безнең халкыбызның традицион музыка уен коралы. Мең еллыкларда инде борынгы кубызлар безнең борынгы бабаларыбызга күптән мәгълүм булган. Октябрь инкыйлабына кадәр кубыз яшерен уен кораллары рәтенә кергән. Һәм кубызда төрле аулак өйләрдә, утырмаларда тыныч кына уйный торган булганнар. 18-нче, 19-нче, 20-нче гасыр башында кубызга кушылып уйный торган, хәтта бии торган булганнар. Кубызда ир-атларына түгел, хатын-кызлар да уйный торган булган. Һәм без беләбез, Габдулла Тукай да кубызда уйнаган дигән мәгълүмат бар. Инде кубыз кызганычка каршы бүгенге көндә сәхнәдән генә ишетелә, сәхнәдән генә күрәбез. Сезнең берәрегезне хәтерләгәнегез бар микән? Кунакка барганда берәр кунакка килгән кеше кубызда уйнаганны. Юк, кызганычка каршы. Гадәттәгечә гармунда, баянда, бик сирәк курайда уйныйлар. Шулай бит. Инде 1990-нчы елларда Татарстанда гына түгел, күпчелек Россия шәһәрендә уен коралларын ясый торган фабрикалар ябыла, күпләп ябыла. Һәм бу Татарстанда да урап узмады. Һәм уен коралларын ясау, кубызларын ясау шәхси музыкантларның, осталарның җилкәсендә калды. Инде 2010 елда Ифрат Хисамов бакыйлыкка күчкәч, музыкантлар шушы кубызны бик саклап кына иртә торган булуга калды. Күпчелек музыкантлар инде күрше республика, күрше милләтләрдән сатып ала торган булалар. Шул башкорт, якут, алтай халыкларыннан сатып ала торган булалар. Ләкин әле борчылырга ашыкмыйк, чөнки безнең оста халык иҗатына битараф булмаган яшьләребез бар. Шуларның берсе Илдар Гимадиев. Ул инде тормышын кубыз ясауга багышлады. Аның үзенең төркеме бар, кубыз ясый торган. Кем эшли, кем сата, кем концертларда, уйный, студияда яздыра. Бүген Илдар бездә кунакта һәм ул безгә үзенең үзе ясаган кубызда уйнап күрсәтер. Кубызларның төрлесе бар. Югары тавышлы, урта һәм түбән тавышлы кубызлар бар. Илдар бүген безгә түбән тавышлы кубызда төрле ритмнар уйнап күрсәтер. Илдар, рәхмәт. Ничек сезгә тамашачыларыбыз? Кубыз тавышы ошадымы? Сезнең күңелегезне җипләрен тирбәттеме? Тирбәтсә, димәк, без дөрес юлда. Бүгенгә сәхифәбезне төгәллибез. Киләсе очрашларга кадәр исән сау булыгыз.